Шулар инде без шушы Вадим Усманов шикелле кешеләрсез яши дә алмаган булырык, иҗат та итә булырык. Чөнки нинди генә җыр безнең кулыбызга килеп керсен, без иң элек аны тотып, менә шушы Вадим Усмановның студиясына киләбез, аның белән киңәшәбез. Ул безгә үзенең киңәшләрен әйтә һәм бик матур итеп шушы җырларны ул безгә эшкәртеп, аны җырлык дәрәҗәдә җиткереп бирә. Әйтик, менә мин үзем инде татар халык җырларын күбрәк башкара торган җырчы буларак, һәр вакытта да шушы татар халык җырларын эшкәрткәндә үземнең тальян гармонымны алып, курайымны алып, менә Вадим Усманов янына киләм дә, һәм без аның белән икәү бергә утырышып, аңлашып, уйлашып, менә шушы җырларны яңадан халкыбызга кайтарып бирәбез. Инде халыкта төрле фикер җыри. Әйтик, Вадим Усманов ул урысчарак планда яза, аның җырлары менә халыкчан түгел. Әмма мин әйтәсем килә, әгәр дә инде шулай дип әйтәсе килгән кешеләргә, менә без Вадим белән эшләгән безнең халык җырларыбызны тыңлап карагыз. Һәм дә Вадим Усманов үзе иҗат ителгән минем башкарудагы җырларны тыңлап карагыз.